Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in, amma ba'd. Biz Allah'ın rahmeti bilen dinden çıkarıcı günahlar degen şu derslerimizde başladık. En birinci sanıp gittik. Şu dinden çıkarıcı günahların en zorusu, en korkunçlusu birincisi şirk dedik. Allah subhanahu wa ta'ala tengdeşlik getiru. Kimde kim Allah subhanahu wa ta'ala tengdeşlik getire. Kimde kim Allah subhanahu wa ta'ala bir retten kimgedir ibadet kıla. Yeyse bütünlәй дә Аллаһка гыйбадәт кылмый, инде ул кеше Аллаһка тиңдәшлек китергән була, ширк кылган була һәм ул кеше диндән чыгып китә дидек. Икенчесе шу гөнаһларны ул арадашчы алу дидек. Һәм ул әйткәнебезчә шул ук ширк инде. Әмма шейханы айырып ала, айырым шуңа басым ясый ни өчен? Шуның куркынычлыгын күрсәтер өчен. Аллаһ белән үзең арасында бернинди арадашчы дагын bir nindi degen үлгән кеше булсын, изге кеше булсын, фәрештә булсын, пәйгамбәр булсын, таш булсын, берсен деген алырга ярамый. Без фақат турыдан-туры бер Аллаһтан гына сорарга тиешбез, бер Аллаһ субханаһу ва тааля гыйбадәт кылырга тиешбез һәм бер Аллаһ субханаһу ва тааля кушканнарын үтәп, тыйганнан тыелып яшәргә тиешбез. Һәм менә тагын язып китегез шундый бер шушы менә без ничәнче алдыганда. Шушы менә дуга турында аерым бер İskərtmə yazıb kitəsi kiləydi. Yazıb qoyuğuzdan da birəndi bit tamğa qoyubmu? En көп, en еш qılına тұрған şirk nindi ғибадətdə bula? Kim eyt ala? Duğada. En еш, en көп qılına тұрған şirk, tindəşlik nindi ғибадətdə bula? Ул duğada. Аллаһка гына тиешле булган шушы дуга дигән гыйбадәтне бик күп кызганыч, бик күп ислам дининнән булган кешеләр, без мусульман дип әйткән кешеләр, Аллаһтан башка, яисә үлгәннәрдән, яисә фәрештәләрдән, яисә инде хаҗга, Мәдинәгә барган кешеләр Рәсүл кабер янына килеп аннан сорыйлар, яисә фәрештәләрдән, яисә җиннәрдән, шушы менә дуга Аллаһка тиешле дуганы алар сорыйлар башка иберләрдән. Дуга ике төрле була. Язып куйдык уртага дуга дип, һәм шуннан ике якка аска ике ук җибәрегез. Дуга ике төрле була. Birinче гыйбадәттә булган дуга. Кеше мәсәлән намаз укый. Һәм намазда сорый: "Иһдинас сиратал мустақим" дип, мәсәлән, Фатиха сүрәсендә. Шулай бит инде. Я Раббым, безне туры юл белән алып бар, туры юлга күндер. Ягъни шушы намаз укыганда, намаз безгә уку ваҗиб, фарыз. Кеше намаз укырга тиеш, намаз укымасаң гунах була. Һәм шу дуга, шу намаз укыганда ул үзенә күрә дуга да кыла. Я Раббым, мине туры белән алып бар ди. Яисә, мәсәлән, рукухдамы, сәҗдәдәме, мәсәлән, дугалар кыла шулай ук. Ягъни мисалларын язып куйсагыз да була. Яисә әттәхияттән соң, мәсәлән, дуга кыла. Аллаһумма инни аъуду бика мин ғазабил қабри ва ғазабил җаһаннам дип, мәсәлән. ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال дип мәсәлән дуга кыла. Бу шулай ук дуга. Һәм гомумән галимнәр нинди генә гыйбадәт алмыйк, ул шушы менә дуга белән бәйле. Һәм асылда намаз дигән сүзнең турыдан-туры хәтта тәрҗемәсе дуга дип тәрҗемә ителә. Кеше нинди гыйбадәт кылмасын. Хәтта кеше ураза тотса дагы мәсәлән, кешеләр арасында шундый хәдисме ул нәрсәме таралган, ифтар вакытында мәсәлән кешенең дугасы кабул була дип. Аны менә галимнәр, Шейх Абдулбари ал-Ансари дигән шулай галим мәсәлән Мәдинәдә шуның турында китапчык язып чыкты. Аны беренчедән хәдис дөрес түгел, ифтар вакытында дуга кабул була дип. Кешенең сәхәрдән алып ифтарга кадәр шушы менә әйтик вакыт сәхәрдән алып ифтарга кадәр дуга кабул була торган вакыт. Ифтар вакытында гына түгел.
Яғни кеше менә шушы ураза дигән гыйбадәттә икән, инде аның шушы дуга кабул була торган вакытта, дуга кабул була торган вакытларның берсе булып тора. Һәм башка гыйбадәтләр дигән, закат булсын, садака булсын, шушы кеше гамәл кылганда, Аллаһка гыйбадәт кылганда, аның инде шушы дуга белән шушы бәйле һәм кеше асылда, мәсәлән, намаз укый дип әйттек, үзе шушы намазда, мәсәлән, дугалар кыла, мәсәләр кыла, үзе дигән шушы гыйбадәт тә кыла һәм асылда Аллаһ белән үзенең шушы элемтәсен ныгыта. Икенчесе ул сорау, таләп итү. Беренчесе гыйбадәттә булгандыгы, икенчесе ул сорау, таләп итү. Ягъни, гади безнең кул күтәреп дуга керә моңа. Мәсәлән, кешегә нәрсәдер кирәк. Кеше, мәсәлән, өйләнәсе киләме? Кешенең, мәсәлән, ниндидер яңа үй аласылары киләме? Кешегә, мәсәлән, шифа кирәкме? Бала кирәкме? Кеше куллары күтәреп, бер Аллаһтан гына сорый. Я Раббым, миңа изге, хәерле балалар насыйп ит. Я Раббым, миңа шифа насыйп ит. Я Раббым, миңа хәерле өйләр, бәрәкәтле өйләр, машиналар, хәерле юллар насыйп ит дип Аллаһтан сорый, турыдан-туры. Бу инде Аллаһтан сорау, Аллаһтан таләп итү була. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Уд'уни астаҗиб лакум." Миннән генә сорагыз, һәм мин сезгә җавап бирәм ди. Һәм шулай Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Әгәр дигән минем кулларым мин турында сорасалар ди, мин якын ди. Сораган кешенең ди, һәрбер шушы сорауына ди җавап бирәм ди." Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы сорауны, ягъни мактап әйтә. Һәм дуганың фазиләтләре нинди фазиләт? Беренче язып китик, кеше дуга кылды икән, аның эш нәтиҗәсе була дидек. Кеше дуга кылды икән, аның эш нәтиҗәсе була. Ничек Умар радиллаһу анху шулай әйтем килә, кеше ди, мин ди шатланам ди, Аллаһ Субханаһу ва Таалядан дуга сорап җавап булуга түгел ди, җавапны көтмим ди. Мин ди шатланам ди, Аллаһ Субханаһу ва Тааля миңа мөмкинчелек бирде ди. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр вакытта дуга сораганга күрә ди. Аллаһ Тааля миңа бирде ул мөмкинчелекне ди. Ягъни шушы дуганы ди кылу гыйбадәтенә мин шатланам ди. Хәтта дуга кылыйм, мин аны хәтта җавабын көтмәскә дә мөмкинмен ди. Дуганың эш нәтиҗәсе була ди. Беренчесе ни ди? Кеше дуга сорады, шул ук мизгелдә кабул була. Шул вакытта кабул була, мәсәлән. Бу дөньяда кабул булып язып куйсагыз була. Кеше дуга кылды икән, инде менә эш нәтиҗәсе буланың, ул бер качан да юкка чыкмый дуга. Беренче бу дөньяда кабул була. Кеше нәрсә сорый, Я Раббы миңа бир, Я Раббы миңа хәерлесен насыйп ит дип, шул әйбер Аллаһтан кабул була бу дөньяда. Икенчесе, шушы дуга сәбәпле Аллаһ Субханаһу ва Тааля хәвеф-хәтәрләрне шул кешедән ярагайта. Кеше мәсәлән сорый, Я Раббы миңа яхшы машина бир дип, яхшы үй бир дип. Әмма Аллаһ Субханаһу ва Тааля аңа бирмәгән бу дөньяда ул яхшы үйме, яхшы машинамы мәсәлән. Әмма дә ләкин аңа мәсәлән тәкъдир буенча язылып куелган өе янырга тиеш иде мәсәлән, яисә аварияга очрарга тиеш иде мәсәлән. Шушы дуга сәбәпле галимнәр әйтләр, Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы хәвеф-хәтәрне аннан ярагайта. Хәвеф-хәтәрне ул кешедән ярагайта, шушы хәвеф-хәтәр булмый кала, шушы дуга сәбәпле дип галимнәр аңлаталар. Хәвеф-хәтәр шушы кешедән ярак була, шушы кешегә хәвеф-хәтәр кагылмый. Һәм өченчесе кыямәт көненә кала. Кеше күп итеп дуга кыла, сорый бу дөньяда, әмма Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзенең хикмәте белән аңа бирми. Кабул булмый дисәк була, кайбер вакытта кешеләр әйтәләр, ничек дугаң кабул булмый дип. Әмма ул вакытта шатланырга кирәк. Синең шушы дугаң иншаллах кыямәт көнендә калачак. Кеше килер кыямәт көнендә. Кыямәт көндә шундый хисап көне бер бөртек яхшылык тагын хисаплана, һәм бер бөртек тузан бөртеге хәтлек булган начарлык тагын хисапланачак, үлчәнәчәк. Шул вакытта кеше шатланыр. Аның тау шундый дуга кылган гыйбадәте булыр. Ягъни шушы гыйбадәтне нишләп мин күбрәк кылмаган, хәтта кеше үкенер. Һәм әйтер, Я Раббым, нишләп миңа теге дөньяда, бу дөньяда бирдең, нишләп ахирәткә күбрәк калдырмагың дип хәтта кеше әйтергә дә мөмкин. Чөнки шушы кыямәт көнендә, шул куркыныч көндә
Кеше үзенең баласын да ташлар, әти-әнисен дә ташлар. Үзенең шушы бөтен кешеләрдән дә ваз кичәр. Шушы һәр әйткәнемчә тузан бер тәгатьлек тә әйбер искә алына торган көнне бик шатланыр шушы дуа кылганга. Һәм дуаның фазиләтләреннән булып тора. Әйткәнемчә дуа хувал ибада ди Рәсүләм әйтә. Дуа ди ул гыйбадәтнең асылы ди. Ягъни иң яхшы гыйбадәтләрдән булып тора ул дуа. Шуңа күрә шайтан бик хирис шушы дуада кеше ширк кылсын өчен. Шушы кеше шушы зур гыйбадәтне дуаны Аллаһтан башка ниндидер җиннәргәме, фәрештәләргәме, пәйгамбәрләргәме сарыф итсен өчен. Һәм дуа Аллаһ белән кеше арасында элемтәне ныгыта. Ныгытучы сәбәп булып тора. Кеше һәр вакытта Аллаһтан сорый икән, һәр вакытта да нинди генә нәрсә булмасын. Менә без әйттек бит, менә дуаның үч нәтиҗәсе дидек. Шуңа күрә сахабалар менә шуны белгәч, бөтен нәрсәне Аллаһтан сорый торган булганнар. Кайбер кеше әйтә, "Эй, мин яламыйм инде Аллаһтан, мәсәлән, аяк кием сорарга." Юк, сорагыз. Аяк киемме? Ниндидер кием кирәкме сиңа? Я Раббы, миңа хәерле кием насыйп итеп сорарга кирәк. Хәтта сахабалар үзләренең аяк киемнәрендәге баулары тишелсә, Аллаһтан сорыйлар иде. Я Раббы, миңа җиңеләйт шуны, ягъни бәйләргә дип, Аллаһтан ярдәм сорыйлар иде. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, миннән генә сорагыз ди. Галимнәр әйтәләр, Аллаһ Субханаһу ва Тааля ачулана, кайчан аннан кеше сорамый. Әмма адәм баласы киресенчә, аннан гел сорыйсың икән, ул киресенчә ачулана башлый. Мәсәлән, кешегә килдең дә әйттең, миңа әҗәткә акча биреп тора әле дип. Син аңа мәсәлән бирдең, икенче көнгә тагын килә, тагын бир әле ди. Син әйтәсең, мин сиңа кичә генә бирдем бит, тагын бир әле ди. Өченче көнне килә, тагын бир әле ди. Кеше инде ачулана, йөрмә әле монда ди, булды ди. Әле беренчесен кайтар әле башта әҗәтнең ди. Ягъни кеше ачулана. Аллаһ киресенчә, кеше аннан сорамый икән, кеше һаман Аллаһ белән шушы сорау юк икән, Аллаһ Тәгалә ул кешегә ачулана ди. Нишләп? Чөнки Аллаһка тиешле гыйбадәтне, дуаны кеше аннан сорамый. Һәм шушы әйбергә кагылып китәсем килә, кешедән дуа сорау турында. Ярыймы ул юкмы безнең диндә? Кешедән дуа сорау. Мәсәлән, әйтәсең, мин өчен дуа кыла әле дисең. Мин өчен дуа кыла әле, миңа яхшы эшләр булсын. Мин өчен дуа кыла әле, миңа яхшы сәфәрләр булсын дип әйтүләр. Ярыймы ислам диндә? Әйе, диндә ярый. Әмма дә ләкин без нәрсә дидек? Сорамау яхшырак. Ни өчен? Чөнки син бер Аллаһтан үзең сора. Кайбер кешеләр әйттеләр, менә мин бу кешегә әйткән идем, мин өчен дуа сорар дип. Шул кеше дуа сорады даган, субханаллаһ, менә икенче көндә кабул булды. Менә мин гел аннан гына сорый торган булыйм әле дип кеше әйтергә мөмкин. Үзе белән арасына, Аллаһ белән арасына арадашлык керткән кебек була. Кеше ахырда бөтенләй дә дуа сорамаска мөмкин Аллаһтан. Минеке бер кабул булмый инде дип, шулай дип әйтергә мөмкин. Һәм гел кеше белән бәйләнергә мөмкин. Һаман кеше белән генә әйтергә мөмкин. Шул кешенеке белән кабул була, шул кешедән генә сорыйга әле дип, шул кешегә генә әйтергә кирәк дип, шушы әйбер булып тора. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, кешедән дуа сорамау хәерлерәк, һәм үзенең йөрәген Аллаһ белән бәйлә, һәм һәр вакытта дуа сора. Ни өчен? Чөнки ул шулай дип әйтик, теге бер һәр вакытта да уңышка китерә. Эш нәтиҗәсе дидек. Бу дөньяда имма кабул була, яисә инде хавыф-хәтәр синнән китә, яисә инде ахирәткә кала. Шуңа күрә бу дуаның фазиләте, шуңа күрә бу дуаның иң яхшы гыйбадәтләрнең нәрсәсе булып тора, яхшы фазиләтләреннән булып тора. Һәм шушы дуа турында искәртмәбез тәмам. Безнең шушы өченче гөнаһ нинди гөнаһ булып тора дидек без? Кемдә кем мөшрикләрне кафир дип әйтми, аларны мәңгелек җәһәннәмдә түгел дип әйтә, яисә аларның диннәре дөрестер дип, яисә асылда аларның кафирме, кафир түгелме дигән шикләнә икән, ул кеше үзе диннән чыгып китә диде. Мәсәлән, Абу Җахл, Абу Лахаб, Абдул Мутталиб, Абу Талиб, Рәсүл вакытта булган мөшрикләр. Алар кин яхшы кеше булганнар дип кайбер кеше әйтә. Кайбер кеше әйтә, мин аңламыйм ди, ничәптә Абу Талиб мәңгелек җәһәннәмдә ди. Нинди Рәсүлгә булышка, нинди яхшы кеше булган ди. Әмма ни өчен җәһәннәмдә дигез без аны? Ни өчен шундый яхшы Рәсүл абысы Абу Талиб ни өчен җәһәннәмдә? Әйе, ул тәүхидне танымаган, Рәсүлнең динен танымаган, ла илаһа илляллаһ кәлимәсен әйтмәгән. Нинди яхшы кеше булып тагын шушы ла илаһа илляллаһны тәүхидне танымый икән, кешенең яхшы булуыннан берни файда да юк. Бернинди файда да юк.
Мәңгіл жаһаннамға кірә. Алла сакласын. Шуңа күрә менә бу ширкне өйрәнү, ширктән курку кирәк дип әйтте. Ибраһим галәйһиссәлам дуа кыла иде. Я Раббым, мине һәм минем балаларымны ширктән сакла дип дуа кыла иде. Шуңа күрә без әйттек, менә группага җибәрдек бугай, шушы дуганы Я Раббым, мине ширк кулдан сакла дип, Аллаһумма инни аъудубика ан нушрика бика ва нахну нa'лам ва настагфирука лима ла нa'лам дигән шу дуганы кылу кирәк дидек. Буның турында шуны ешрак кылырга кирәк дидек. Ничек Рәсүл моны Абу Бакрга өйрәтте шу дуганы дип әйтеп киттек. Һәм дүртенчедән әйттек, кемдә кем уйлый, кемдә кем иманы, кемдә кем игътикады дип әйттек, ягъни гакыйдәсе Рәсүл салламның килгән шәригатеннән дә яхшырак шәригатмы яисә закон бармы дип әйтәйкән, ягъни асылда әйтсәк, Аллаһның законыннан һәм Рәсүл саллаллаху килгән законыннан, шәригаттан ниндидер яхшырак закон бар дип кемдә кем әйтәйкән, яисә ниндидер илнең законы яхшы дип әйтәйкән, мәсәлән, Американ законы шәригатның ниндидер законнарына караганда яхшырак дип әйтәйкән, бу кеше үзе нишли? Үзе дә диннән чыгып китә. Шуңа күрә бу бик куркыныч. Шуңа күрә Аллаһның диненнән дәге һәм Рәсүлнең әйткән сүзләреннән, шәригатыннан дәге яхшырак закон юк. Ничек кенә ул безгә дөрес түгел, авыр итеп күренсә дәге, әйткәнебезчә, кеше урлый икән кулын чабала. Кеше гаҗәпләнергә мөмкин. Нинди куркыныч закон бу дип әйтергә мөмкин. Әмма Аллаһ хикмәтле, иң хикмәтле зат. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтте икән, шулай кушты икән безгә, димәк бу әйбер безгә хәерлерәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә безне барлыкка китерде, ул белән нәрсә безгә хәерле, нәрсә безгә хәерсез. Шуңа күрә куркыныч булып күренсә дә ул закон Аллаһның законыннан даган, Рәсүл саллаллаху законыннан даган дөресрәк, яхшырак, хикмәтлерәк закон юк. Шуңа күрә ул безнең безнең иманыбыздан безнең булырга тиеш. Һәм 5-нчесеннән языгыз. Кемдә кем Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва саллям килгән шәригатьне Кемдә кем Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва саллям килгән шәригатьтән нәфрәтләнә, яратмый, сөйми, ненависть дип әйтик русча. Хәтта уланы эшләсә дәген. Хәтта уланы эшләсә дәген. Шулай диннән чыга, кафир була. Моны ничек аңларга? Мәсәлән, кеше әйтә, менә мин нәфрәтләнәм ди. Минем ненависть дип әйтик инде, намазга, уразага, садакага. Мәсәлән, мин яратмыйм ди намаз укырга ди. Мин намаз укуны сөймим ди, мәсәлән, әйтә шулай. Әмма дә ләкин, мәсәлән, минем әти, яисә минем әни мине ди намаз укырга кушалар ди, намаз укырга өндиләр ди, намаз укымаса мәсәлән сугалар миңа ди. Шуның аркасында мин ди намаз укыйм, әмма мин намазны сөймим ди. Намазга мин нәфрәт ди. Ягъни бу шулай дип әйтү, шундый менә кеше нәфрәте булу диннең нинди генә әйбергә булсын. Хәтта бер генә әйбергә булсын, дингә булмаса да бер генә гыйбадәт, хәтта уланы эшләсә дәге. Кеше намаз укый, әмма мин аны яратмыйм ди. Мин нәфрәтем бар ди. Кеше күрмәгәндә укымаска да мөмкин мәсәлән. Бу шулай диннән чыгара. Кеше мәсәлән садака, закат бирүне әйтә мәсәлән. Кеше бай, мәсәлән ислам динендә яши, ислам илендә яши, һәм андый кешеләргә закат бирүне ягъни ваҗиб итеп куялар. Кеше закат бирмәсә, мәсәлән, аны судка алып барга мөмкиндер. Кеше әйтә, мин закат бирәм инде ди, но мин нәфрәтләнәм аңа ди. Минем ди ачуым чыга ди, мин сөймим ди. Ненависть минем ди шушы гыйбадәткә ди. Кеше шулай дип әйтә икән, инде ул диннән чыгып киткән була. Шуңа күрә диндә нинди генә нәрсә булмасын, безнең аңа карата нәфрәт, безнең аңа карата нидер сөймәү, яратмау булырга тиеш түгел, ярамый. Хәтта ул кичкенә генә әйбер булса да, бәләкәй әйбер генә булса да, диндә ярамый. Кемдер әйтә, менә мин ди. Мәсәлән, кемдә кем әйтә, мин ди яратмыйм ди, мәсәлән, ураза тотуны ди. Кемдер әйтә, мәсәлән, мин яратмыйм ди, мәсәлән,
шушы сүннәтне ди, ниндер сүннәттә булган әйберләрне ди. Кеше менә шулай дип әйтә икән, инде бу әйберләр шулай ук диндә, ягъни чыгара торган әйберләрдән булып тора. Шуңа күрә безнең шәригатьтән нинди генә нәрсә булмасын, нинди генә шәригатьтә закон булмасын, Аллаһ Субхаһу кушулары булсын, Аллаһның тыюлары булмасын, ул әйбергә карата безнең нәфрәт булырга тиеш түгел. Шуңа күрә нинди генә әйбер булмасын, хәтта ул әйткәнебезчә кечкенә генә әйбер булса дагы, диндә бу бик мөһим, диндә булган бөтен әйбер Аллаһ Субхаһу тәгалә безне барлыкка китергән. Аллаһ Субхаһу тәгалә безне нәрсә безгә хәерле икән белә, нәрсә безгә хәерсез икән белә, һәм бигрәк тә менә шушы тәүхид белән бәйле әйберләр, кайбер кеше менә шушы кечкенә ширкка дагы бик җиңел генә карый. Һәм менә шушы бу әйберләр димәсә ырым-шырым, бу бит инде уен эш кенә ди. Ягъни бу бит инде теге зур әйбер түгел дип әйтә. Әмма без әйттек, кече ширк нәрсә дидек? Ул башка гынаһларга караганда иң зур гынаһлардан булып тора. Хәтта зур ширктан соң икенче урында тора торган гынаһ ул кече ширк. Аракы эчү түгел, тәмәке тарту түгел, кешенең мәсәлән карак булуы түгел, зинашы булуы түгел, әмма шу кече ширк. Шуңа күрә безнең хәзер вакытта бик күп таралган мөселманнар арасында дагы язып китсәк була. Бик еш таралган кече ширкның шушы мисалларын кеше хәтта исидә китми, шунда әйберләр әйтә. Ырым-шырымларны хәзер аңладык бугай инде ярам икәнлеген, әмма кешеләр арасында шунда әйбер таралган. Кеше әйтә, менә син килгәнгә генә яңгыр яуды ди. Шуңа көлеп әйтә, уен итеп әйтә. Менә ярый син килгәнсең әле, менә син килгәнгә генә яңгыр яуды дип әйтеп куя. Менә бу кеше уйнап кына әйткән кебек була. Әмма бу бик куркыныч. Ни өчен? Чөнки кеше әйтәсе килә, синең аркаңда гына шушы тәкъдир, ягъни без әйтә Аллаһ Тәгалә безгә тәкъдир кылып куйган шушы әйберне. Киләчәк, яисә нидер әйбер үзгәрде, синең аркада гына ди. Моны бит Аллаһ теләде. Аллаһ аны күптән язып куйган. Син килдеңме, килмәдеңме, нинди генә кеше син булсаң дагы, синең аркаңда нәрсәдер әйбер эшләнелми. Ул әйбер уен көлеп тәген әйтергә ярамый. Яисә әйтәләр, сез булмаган булсагыз, мәсәлән, biz җиңер идек дип, яисә без соңга калмас идек дип, шунда әйберләр әйтәләр. Асылда шулай ук бу әйбер уйнап көлеп тә әйтергә ярамый. Без белмибез Аллаһ Субхаһу тәкъдирен. Бәлки киресенчә, Аллаһ Субхаһу син килгәнгә күрә, яисә син булганга күрә, шушы нәтиҗәсе башкача булыр иде. Хәтта уен көлеп тәген шушы әйберләрне битергә кирәк. Һәр вакытта әйткәнебезчә, Аллаһны зикр итеп әйтергә кирәк. Аллаһның рәхмәте белән генә ди. Без шулай алдан әйттек, шулай менә шулай еш кабатлана кешеләр әйтәләр, үземнең тырышлыгым аркасында гына шундый үйләр салып чыктым. Үземнең булганлыгым аркасында гына шундый дәрәҗәгә ирештем. Мин тырыш булмаган булсам, булмас иде дип әйтеп куялар кайбер кешеләр. Бу шулай ук кече ширккә керә. Шәйх Абдуразак Аль-Бадр дигән галим шулай аңлатып китте. Һәм шулай әйтеп куялар, менә мин ди, бу машина белән булмаган булсам, аварияга очрамас идем дип әйтеп куялар. Яисә, шушы зур машина джипка утырган аркасында аварияга очрамадым, менә башка шестерка дигән машинада булган булсам, аварияга очрап үлер идем дип әйтеп тә куялар. Бу шулай Аллаһның тәкъдиренә ниндидер синең уйларыңны кертү. Ягъни Аллаһ менә синең аркада шулай эшләдеме әллә дип әйтеп куярга мөмкин дә. Бу шулай Аллаһ Субхаһу тәгалә тиешле хакны үтәмәү. Бу кече ширккә керә. Шуңа күрә уен көлеп тәген шушы әйберләрне әйтү ярамый. Шулай уен көлеп әйтте икән кеше, кешене көлдертер өченме, нәрсә өченме? Әмма аның гынахы бара. Айырма юк, кеше моны дөрестән дәген чынлап тагын әйтәме? Теге серьез дип әйтик. Яисә уен көлеп кенә әйтәме? Яисә кешегә ошар өчен әйтәме? Берни айырма юк. Кеше әйтте икән бу әйберне, инде бу әйбер шушы гынах дип язылып куярга мөмкин. Шуңа күрә бу әйбер куркыныч. Иллә дә мәгәр кеше белмәгән аркасында. Кеше белмәде икән, галимнәр аңлаталар, нәрсә дидек? Кеше белмәде икән, гомер буе шунда яшәде икән, һәм ул мәсәлән белде, һәм тәүбә кыла, һәм ул әйберләрдән ерак була. Шулай ырым-шырымнардан дип әйттек. Буш көйәнтә очраумы, кара песи үтүме, бер ничектәген тәкъдиргә бер йогынты ясый алмый, тәэсир ясый алмый. Без әйттек, хәерлекне дә безгә бирүче кем генә? Бер Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Бәхетне дә бирүче кем генә? Безгә бер Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Һәм шулай сынауларны, авырлыкларны, авыруларны шулай үз хикмәте белән кем генә бирүче безгә? Бер Аллаһ кына. Кара песиләр түгел,
синең анда нидер машина утыруың түгел, синең булуың, булмауың түгел. Менә, о кеше килде, кояш чыкты дип әйтәләр. Менә бу кеше килде, кар яуды дип әйтәләр. Ул кеше белән бәйле түгел. Ничек тә гарәпләрдә шулай таралган иде. О, менә бу йолдыз чыкты, шуңа күрә яңгыр яуды дип әйтәләр иде. Ягъни йолдыз белән шу әйберне бәйле Хәлфә сәлам әйтте. Чынлыкта бүген төнлә белән ди, кем дә кем шулай дип әйтте ди, йолдыз аркасында безгә яңгыр килде дип әйтте ди, ул кеше кафир булды ди. Кем дә кем әйтте ди, шушы безгә яңгыр Аллаһның нигъмәте, Аллаһның рәхмәте белән генә килде дип әйтте икән, ул кеше чын мөэмин булды ди. Шуңа Пәйгамбәр Алейһиссәламда үз вакытында шушы әйбергә бик каты ягъни басым ясый иде. Аллаһның рәхмәте белән бу әйберләр безгә килде. Шушы бәхетле әйбер, бәхет тәге, шушы балалар да, шушы байлык тагын безгә килде фақат Аллаһның рәхмәте белән генә. Һәм шулай ук барлык сынаулар, барлык авырлыклар, барлык кешегә менә шу килә торган авырулар булсын, шулай ук Аллаһның хикмәте белән килә. Бәлки Аллаһ да сине чистартадыр. Бәлки син кыямәт көндә килсәң дә синең бер гөнаһың да булмас. Шушы авыруың аркасында, шу сынаулар аркасында. Бәлки синең барлык гөнаһларың гафу ителер. Һәм шулай әсәйдик без сынаулар килгән икенчесен әсәйдик. Ике нәтиҗә була дидек. Беренче гөнаһлар гафу ителә, икенчесе Аллаһ Subhanahu дәрәҗәсен күтәрә. Бу дөньяда һәм ахирәттә уйлап карагыз, җәннәткә керәсең, һәм шушы авырлыкларга сынау иткәнсең өчен, сабыр иткәнсең өчен шу сынауларга Аллаһ Subhanahu синең дәрәҗәңне күтәрәчәк иншаллах. Җәннәттә инде дәрәҗәләр булачак. Кеше күбрәк дәрәҗә күтәргән саен, тагын, ягъни рәхәтрәк булачак. Һәм асылда өченчесендәге, ягъни тагын истәсәк була, кешегә күп итеп әҗерләр булачак. Кыямәт көндә әйткәнемчә, синең һәрбер сузан бер хәтлек дигән яхшылыктан, начарлыктан үлчәнә торган, хисаплана торган көнне, шушы син сабыр иткән өчен күп итеп тау әҗерләр булырга мөмкин. Шуңа күрә сахабалар менә безгә иң яхшы үрнәк, алар Пәйгамбәрләрнең иң яхшы кешеләр. Аллаһтан аларга сынау килми торган вакытлар булгач, уйлый торган булганнар. Әллә безгә Аллаһның ачуы килде микән әллә дип. Уйлап карагыз. Безнең киресенчә сынау килә башлый, нәрсә дибез? Аллаһның безгә ачуы килдеме әллә дип уйлый башлыйбыз. Ничә безгә генә соң сынау дип әйтеп куябыз. Сахабалар киресенчә әйтә торган булганнар. Әгәр дә аларга беренче көн сынау килми торган булса, ничәдер көннәр буе, мәсәлән, Али радиллаһу анһуның әсәсе килгәндә әйтеме килә. Без ди Мәдинәгә күчкәч ди, шуның кадәр безгә авыр иде ди. Без ди хәтта яһүдләргә барып ди, аларга ди барып эшли идек ди. Мин ди менә үзем ди, яһүди шушы бер карчыкка ди, су ди алып мендем куйдан ди. Әллә ничә чиләк ди. Эш финик өчен ди. Эш хөрмә җимеше өчен генә ди. Күп эшләдем ди. Ягъни бу күрсәтеп тора, нинди алар ачлыкта яшәгәннәр, нинди авырлыкта яшәгәннәр, нинди каты сынау булганнар. Һәм шул сахабалар әйтәләр, әгәр дә безгә беренче көн сынау килмәгән булса, без уйлыйдык ди. Аллаһның безгә ачуы килде микән әллә дип уйлап куя идек ди. Аллаһның безгә берәр нәрсәгә ачуы килде микән әллә, безгә сынау җибәрми дип әйтә иде. Һәм Рәсул сәлам әйтә, хадисның хадисендә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля берәр кавымны ярата икән ди, аларга сынаулар җибәрә иде ди. Сынаулар җибәрә иде. Карагыз Рәсул сәламне. Аның ничә баласы үлде? Галимнәр әйтәләр, бөтен баласы да үз тормышына үлеп бетте, илля мәгәр Фатима радиллаһу анһадан кала. Нинди хаты, нинди авыр сынау. 3 ел буе Рәсул сәлам Мәккәдә ачлыкта яшәделәр, блокадада яшәделәр. 3 ел буе хәтта ничек килгәндә үзләренең шушы кожаный аяк киемнәр, реминнәрне ашыйлар иде ди. Шуның кадәр авырлык иде ди. Без шулай сабыр иттекме? Безгә шундый авырлыклар килдеме әле, юкмы? Әле без бер көн булса да ач торганыбыз бармы әле? Шушы безнең тормышыбызда. Менә хәзер Аллаһ рәхмәте белән курбан ашлары үткәрелә. Безнең авылда гына өстәлләр сыгылып тора бу кадәр ризыктан. Шуның кадәр иттереп рәхәт яшибез. Шуның кадәр иттереп рәхәтлектә яшибез. Нинди матур киемнәр киябез. Һәрбер кешенең әйтик өйләрендә ничәшәр машина, ничәшәр техника, өйләребез нинди зур, нинди киң, нинди рәхәт, нинди җылы. Әмма да карамастан кеше сынау әзгә сынау килде икән, миңа Аллаһның ачуы килде микән әллә миңа сынау килде дип әйтәләр. Юк, киресенчә, Аллаһтан сынау килде икән, аны сабыр итеп кабул итә белергә кирәк. Бу Аллаһтан миңа сынау дип. Аллаһ Субханаһу ва Тааля миңа сынау бирде икән, димәк мине ярата дип шулай кабул итсәк, яшәү дә рәхәтрәк була. Без ничек иттереп шул дәресләрдә үттек, бәхеткә ирешү серләреннән кешегә дә шулай яшәсә, ягъни рәхәт яшәячәк. Шуңа күрә кеше әгәр дә шул сынауларга җиңел караса, белсә, шушы сынаулар аркасында иншаллах гөнаһлары гафу ителәчәк. Һәм аңа әҗерләр күп булачак, һәм аның дәрәҗәсе күтәреләчәк. Бу дөньяда дәрәҗә күтәрелә, һәм ахирәттә дәрәҗә күтәреп яшәсә, кеше чынында бәхеткә ирешүләрдән насыйп була иншаллах. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә шушы дәресләрне ихластан алып барырга насыйп әйләсен һәм дәвамлыдан кылсын. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безнең шушы дәресләрдә хата кимчелекләрне гафу итсен.
Subhanakallahumma bihamdik, əşhadu an la ilaha illa ente, estağfiruka və etûbü ileyk. Cəzakumullahu xeyran. Barakallahu fikum.